Рентабельность күтәрелеп, сөтнеке 27 процентка җитәчәк дип көтеп көтәбез инде. Шулай ук шушы комплекска күчкәннән соң инде без 9 кешене эш фермадагы эштән азат итәргә возможность туды инде, әзрәк кеше белән эшлибез. Һәм аларны башка эшләргә куярга возможность бар инде, артык кеше юк бит инде колхозда. Шулай ук бер трактор көн саен безнең элеккеге фермада инде Шыңар ягында көн саен ике трактор тирестә булырга тиеш иде. Шунсыз берничә өлгереп булмый. Бүгенге көндә хәзер безгә бер трактор җитә. И җәйге вакытларда бер тракторны без басуга чыгарып җибәрә алабыз инде. Шулай ук тоже бик зур эффектка ия. Әле монда сыерларның яңа комплекска күчкәч аяк белән булган проблемаларның кимүе һәм яхшырак условияләр булган аркасында осеменениеләр дә соңгы айда яхшырып китте. Шуның белән бәйле булган экономик эффект әле шутланмаган. Шуны шулардан тыш 6 процент рентабельность күтәреләчәк дип көтеп торабыз. Бу безнең 512 башка исәпләнгән. Безнең монда дүрт группага бүленгән. Безнең бер группа чиста ике ике лактациядән югары сыерлар гына тора, ә ике группада первотеклар гына тора. Бу первотекларда инде безнең кайткан 29 баш килеп таналар бар, болар безнекеләр белән бергә кушылган. Бер группаны без урталай бүлеп, бу группаның бер ягында тора безнең ике савымга сава торган сыерлар, ташлану алдындагы һәм әз сөтлерәк, ә берсендә безнең ташланган сыерлар тора. Комплекска инде безнең барлыгы 221 баш первотелка менде, 123 баш ике, ике һәм аннан да күбрәк үзаллаган сыерлар күчте. Комплекс өчен яраксыз, аяклары авырта торган һәм лактациядә сөтләре әз булган сыерлар, шулай ук ташланган сыерлар фермада калды. Узган ел инде без 129 баш кировлар алып, болар белән бергә бер көнгә 7580 килограмм сөт сауган идек. Бүгенге көндә инде без комплекста 328 башка 8400 килограмм сөт савабыз. Калган 16 сыер безнең ташландырылып, шул аерым группада торалар. Боларны без ташланыр алдыннан, сухостой ике ашавына күчәр алдыннан фермага, родиняга кертәбез. 200 торакта безнең 58 баш савыла, без монда савабыз 800 килограмм. Ә Оет ягында 3470 килограмм сөт савабыз. Моны инде аңлатып була шуның белән. Узган елга караганда инде безнең монда кимеде. Монда хәзер безнең пока таналар керми, ә таналар бөтенесе комплекска кереп бара. Комплекска күчкәнче, Кировтан кайткан таналардан без 24 килограмм сөт сава торыйк, үзебезнең таналардан 23, ә сыерлардан без саудык 21,5 килограмм сөт. Сыерларныкы инде шуңа ким күренә, безнең монда бар 5, 6 һәм җиденче лактацияле сыерларыбыз байтак. Аларның да сөтләре кимрәк булгач инде, безнең сыерның сөте шуңа күрә әз күренә. Уртача безнең монда чыга ди 23 литр. Бүген без инде бу сыерлардан 25,6 килограмм сөт савып, сөтне 1700 килограммга күтәрә алдык. Бу безнең бер башка 2,6 килограмм сөт артык күренә. Монда аерып күрсәтсәк, Киров таналарыныкы 3,6 килограммга арткан булып санала. Безнең таналарныкы 2 килограмм, сыерларныкы 2,5 килограмм сөт арткан, комплекска күчкәч. Вазыкка килгәндә, безнең процент бик түбән ие, 38 процент кына иде. Бүгенгесе көндә безнең 47,8 процентка мендек. Моны да инде шуның белән әйтәм, бу азык безнең фермада караганда 36-42 процент чыгадыр ие. Ә комплекска күчкәч, менә бу соңгы караганда 53 процентка менде. Шулай ук безнең схемага куясы баш саны да кимеде. Кабатланган сыерларның 55 проценты үзе теләккә килә. Бу безгә схемада схемада куллана торган даруларны экономияләргә бирә. Бүгенгесе көндә безнең 68 баш схемада тора, шуның унсигезе комплекста, уникесе Шыңар фермасында, ә 38 баш Оет фермасында. Бу торакларда каплатуның 98 проценты схема белән каплатыла. Рационга килгәндә, разы сыерларын без Экомакс консультанты Владимир тәкъдим иткән рацион буенча ашата идек. Монда безнең концентрат өлеше 13 килограмм, сенаж өлеше өлеше 13 килограмм, кукуруз силосы шулай ук 13 килограмм һәм печән ярты кило һәм бер кило су салына иде. Хәзер без Каргил белән эшли башладык. Болар инде безгә концентратны киметергә тәкъдим иттеләр. Безнең хәзер концентрат өлеш калды 10,5 килограмм гына. Монда без жмых подсолнечныйны бер килограммга киметтек, кукурузны ярты кило һәм фураж өлеше 1,1 килограммга кимеде. Шулай итеп, без бүген 6,9 килограмм фураж, подсолнечный жмых 2,5 килограмм, Шрот рапсовый ярты кило, премикс 150 грамм, тоз 120 грамм, акбур 200 грамм, сода 150 грамм, сенаж өлеше 15 килограмм, кукуруз силосы 15 килограмм, печән ярты килограмм һәм 2 килограммнан су кушабыз. Һәм без бит инде барган идек Кировка, монда Кировта инде без анда барганчы корманы миксерга төягәндә иң беренче башта коры ингредиентларны сала идек һәм иң соңыннан су кушып 10 минут болгата идек. Быел инде шул Кировның хуҗа барган хуҗалыкның директоры Александр Александр безгә консультация ясап, ул безгә корма төяүне инде башкачарак эшләп карарга тәкъдим итте. Без шуны киңәш итеп, тотып, бүген инде төйибез хәзер иң беренче миксерга салабыз печән. Печәннән соң салына су, суны салган вакытта миксерның болгану әйберсе кушыла. Һәм безнең тегермәннән тегермәннән шуннан фураж кушыла шуның өстенә. Тегермәннән безнең кормовой дворга җиткәнче ул яхшы болгатылган була. Шуннан соң гына башта сенажлар салына һәм иң соңыннан кукуруз силосы кушыла. Соңгысы салынганнан соң ун минут болгатыла. Болай төянең дә нәтиҗәсен бик күрдек. Малларның пайдаемыз яхшырды. Бу инде үз чиратында безгә сөт арттырырга да. 21 елның 1 апрелендә эшли башладым. Эшли башлагач, инде патша ягында да шушы ниләр әйбер инде, иске тораклар, мин бөтен хыял шушы комплекс төзү инде. Чөнки кая гына барсак та, без Киров белән чагыштырабыз. Кировның һәрбер хуҗалыгына барсак та, ул 200 тораклар безнекенә карый, бер-бер яхшы. Потому что алар биеклеге дә безнең тораклар карый 5 метр, бер 5 метрга биегрәк. И аларның киңлектә дә, аларның менә сыерлар басып тора 2,40. Безнең бит инде 1,80. Ана бит инде сыер ятса тора алмый, торса ята алмый дигән шикелле, ике аяк сулапта. Мартта күчкән идек. 21 марттан күчкәннән соң без ике сыерны төшердек иске торакта, шуның берсе китте. Менә бу ике айга менә. И аяклар белән дә бермә-бер хәл положениесе ни, яхшы дип әйтер идем. Чөнки шунда безнең күп торучы хатын-кызлар бар. Әгәр дә ул үзе әйтә икән вакытында, һәрбер сыерга аерым акча күләме каралган, и үзләре язып, аяк эшкәртә торган кешеләргә биреп баралар. Шуның нәтиҗәсендә бүгенге көндә мин теге комплекста бу ниләрдән, авырлыклардан котылдым дип әйтәсе килә. Инде никадәр генә авыр булса да, барыбер яшәргә тырышасың бит. Шуңа да карамастан, быел менә без моның бит әле Алсага белән берлектә эшлик. Без елның елында шул зерновойлар шул 2000 тирәсе бара инде, 600 500 гектар озимыйлар. Без озимыйларны тулысынча чәчә идек Алсага белән. И язлык Пассивларны да без башкарайык бер 70 проценттан 60 проценты авыл сабыран. Без быел уйладым уйладым да алырга булдык. Нәй, чәчкеч, фиат чәчкеч алдык 11 миллионга. Аның первоначальный взносы миллион 900 түләдек. Өскене яңадан астында түлисе бар әле. Ну, менә ул яңа чәчкечнең ние соңрак чәчелде. Башта алуы проблема булды. Татагроинвест белән Росагроинвест арасында ни булып, әле булмас дип тә әйткәннәр иде, но шулай да кайбер кешеләрнең шундый үҗәтлеге аркасында бу нәрсәне булдырдык без. Ул чәчкән пассивный площадьлар, ул бит инде ана тракторы чыккач, дүрт мәртәбә двигательне сүтеп җыярга туры килде. Ул тоже Күпме расход, күпме нервы, үзебез беләбез. Язгы кыш вакытында бөтенебезнең эшлисе килә. Ну, менә яңа чәчкән чәч тикшерешләре бөтенләй икенче инде. Мондый чәч белән дә начар дип әйтмәс идек. Но аларның диярлек бердән шытып, шалт итеп шыта чыга. Ә икенче бөтенләй. Бүгенге көндә карап йөрсәң, соңгы чәчкән булса да, аларның ниләре әйбәтрәк күренә бүгенге көндә. Мин әйтер идем, быелгысы көндә Безнең чәчүчеләр, чәч тикшерешләр начар юк. Кукурузлар особенно бик әйбәт күренә быел, чөнки погода аңа бик каты йогынты ясады. Янда безнең көзге бодайлар чәчелгән и тигез түккән җиргә. Без ике ел эчендә 124 мең тонна тигез түктек. Менә тигез түккән кеше үзе генә белә инде. 124 мең тонна. Аларның түгәсе, түккәч анда күпме таш. Күпме бау, күпме ни, бөтенесен җыясы, ул ничә ел җыелган тигезләр. Менә шул тигезләрдә бүген барсак, анда без көзге бодайларны чәчтек. Ул менә бүгенге көндә куе ямь-яшел булып тора. Анда без урожай бик күп булыр дип шундый өмет бар инде. Шулай ук менә таналар. Китеп бетми, батып бетер бөтен дөньясы дип, шуңа күрә рисковать итмәдем. Анда 21 мартта без монда кердек. Анда менә Аша районы Союз строй фирмасы аның менә директоры монда. Динар Илдарович. Генеральный директор и заместитель Ерик Илдарович булар икесе бер туган энекәшләр, тагын бер энесләре бар әле. Төзегән вакытта бер ни проблема чыкмады. Менә үзе әйттем бит, башта алар үзләренең акчаларына төзеделәр, аннары без әкренләп әле түләп бетердек. Әле алар теге 34. Бир дип әйтмиләр, бирә алмассың микән дип әйтә. Шуңа күрә кызылма. Алга таба да эшләргә дип торалар. Әгәр дә мөмкин булса, бик менә шундый шунда әрмәннәр бергә эшләде. Иртә белән сәгать алтыда шунда булар иде рейслар. Сәгать тугызсыз кайтып китмәделәр. Әрмәннәр дигәч, мин әйтәм, әзәп Күләп төшкән әйтә, ал хатыннар әйтәм. Бер нинди яннары чамада әрмәннәр дигән менә шундый на совесть, алар бөтенесе двоюродный, двоюродный шундый кешеләр, шундый тырыш кешеләр бүгенге көндә Балтач районында эшләп ята алмый. Бер яшәбез. Ай, шундый тырыш. Менә рәхмәт әйтәсе килә аларга. Менә үзебезнең хуҗалык эшенә үзебез менә шундый менә болытлы егетләр. Бер нинди менә төзелеш вакытында бер нинди теге бер нинди каршылыклар булмады. Бөтенесе вакытында эшләнеп, бер нинди теге тоткарлыксыз шулай эшләп чыкты. Бик рәхмәт. Бүгенге көндә бу комплексны төзесәк, без 34 миллионнар өстәмә чыгарган булыр идек. Үзләренә Нәрсә, рәхмәт әйтәбезме? 34 миллион акча НПК биреп түгелме? Инде оят. Бүгенге менә эшләп бетергәннәренә ишеткәнче ел ахырына эшләп бетерделәр. И бүгенге көндә безнең яктан әз генә кимчелекләр күзәтелә, ул ничек булса да аны хәл итеп бетерергә инде кыска арада. И киләчәктә каядыр төзелеш уздырасыз икән, бергә уртак куеп эшләргә тырышабыз. Сельхозтехникада күрше сельхозтехникасында инде менә былтыр Фәргать килде дә инде, әйдә шуны син булмас икән дип әйтте дә, без шул февральдә дә сөйләшә башладык. Әйе. Договорны төзеп, е, договорны шул мартта, февральдә дә булдымы, мартта да булдымы, и. Ә шул төзедек тә, шуннан тоттык та, Рәис Нургалиевич инде, давай эшләгез егетләр, проблема булмас дигәч, шуннан Аллага тапшырып тотынып, шул 6 ай эчендә примерно без аны давай итеп, Ә ничә минут эшләде? Ой, инде бер егермеләп Безнең артык бер ферма түгел, безнең бит инде конструкцияләр эшлибез. Ферма безнең эшләү җирдә, эшләү җирдә без. Яңа фермалар. Яңа фермалар. Инде ал бу бер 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 башта эшләде бит. Аннан соң кай вакытта эшләде? Аннан соң хәзер комплекста эшләде. Хәзер комплекс Уралда. Уралда эшлибез. Уралда кайда? Уралда нидә? Рассветта эшләде, Рассветта эшләде. Быел менә мең башка, мең башка хәзер нидә беренче августта зур итәргә кирәк. Уралда казакларда, аннан соң 600 600 башка тотынабыз монда Рассвет ягында. Аннан соң Малайда салды тавышлы комплекс. О, Уралда. В общем, күп хәлләр эшләнә. Сенаж чокырлары эшлибез, котлетлар. Сенаж чокырлары, чокырлар салабыз. Төрлечә, кем ничек итеп заказ бирә, төрлечә эшлибез. Әйе, әйе, менә бу алсаң Районның төрле эшендә соңгы вакытта яңгыр төрлечә булды. Аларда Сабантуй көнендә менә көчле ныклы яңгыр явып узды. Шуңа күрә җирдә дым бар, җанлык җанлык көчле, шуңа күрә үсемлекләр нык күтәрелде соңгы вакытта. Менә шуларның хәзер бүгенге көндә районда үсемлекләрнең торышы буенча берничә сүз Ватсай чәйлектерсез. Сәлам, Мин бүгенге очрашуда бер сезнең вниманиене өч бүлеккә бүләр идем. Берсе озимыйлар, хәзерге вакытта ни состояние, икенче яровыйлар, өченчесе безнең төп азык саналган кукуруза һәм инде күпьеллык үләннәр буенча аерымрак әйтелә дип әйтәсе килә. Озимыйлар килгәндә, менә безнең басулардагы хәзерге состояние арышлар. Монысы цемент басуына алынган арыш, монысы соус басуына алынган арышлар. Инде арыш чәчәк атып килә. Димәк, әгәр дә погода шартлары нормально килгәндә, где-то июльнең 25-ләрендә уборка булыр дип көтелә бу арышларга инде. Быелгы елны арышларга килгәндә анда авырулар табигать шартлары теге яңгырлы кисә дә соңгы вакытта, но температура югары булу аркасында авырулар күренми. Әз генә мучнистасы авыру бар. И менә нисеменекендә беренче күренә башлады инде ржавчина авырулары яфраклары күренә башлаган көндә. Ну, әле карып кайтмаган, куркыныч түгел әйтәсе килә инде. Безнең быел елны хәйран гына басуга безнең көзге культурадан көзге бодай игелә. Үзебезнең салыш басуында игелә торган Казан 560 көзге бодае һәм монысы безнең Шыңа басуының скипетр көзге бодае. Монда килгәндә авырулар шул синтепилисы бар күпме дәрәҗәдә. Котлы бөҗәкләрдән инде трипслар әзрәк кенә бар. Телә күпмедер күренә, зыянлы түгел пока. Бөртек инде примерно саны, башачылар саны 14 тирәсе, значит, где-то примерно 35-45 тирәсе бөртек бер нидән яралган мөмкин. Значит, безнең башакларның зурлыгы нормаль әйбәт ел өчен әйбәт булачак дип әйтергә кирәк инде. Ну, шунысы бар инде, быелгысы температураның көндездәген, төнләдәген бик югары булу аркасында безнең фазларны культуралар бик тиз узалар. Шуңа күрә менә бу бодай культуралары, ана төркия культураларының буйлары озын булмас, кыска гына булыр дип әйтәсе килә инде. Һәм тагын шул көзге бодайны сөйләгәндә тагын әйтәсе килә, менә хәзерге вакытта безнең инде башка чыккан һәм соңгы флаговый лист чыккан. Именно менә хәзерге вакытта авыруларга каршы көрәшне оештырырга кирәк. Бу соңгы вакыт инде. Соң калырга ярамый, моннан уже ярамый. Обязательно көзге бодай, чөнки уңышы да әйбәт кенә күп кенә бодайларның, обязательно авыруга каршы эшкәртүчеләр кирәк була. Тритикале килгәндә инде, кайдан алып тритикале тоже башка әйбәт яралган, саусыраган уңыш әйбәт кенә уңыш килә тритикаледән авырулар, үсемлекләр тритикале каршы күренми дип әйтергә кирәк. Яровыйлар килгәндә, монысы безнең инде бодай культурасы хәзер күченә чыгып торып планин китеп бара. Монысы безнең арпа культурасы, основной безнең фураж культурасы район буенча. Сатыш басуындагы ике арпа, монысы Раушан сорты, монысы Камашинский сорты. Камашинский сорты уже беләсез, уже флаговый листы чыгарып, уже берничә көннән уже башлыканы сына керәчәк, монда уже башлык, монда уже бар инде. Бөртек яралган, примерно где-то 20-22 бөртек яралган, ул средний дип әйтергә кирәк инде. Әзер күтә түгел, бу сәгъде 24-25-кә әйтерлек, ә булса 17-16 бөртек диярлек, ул нормаль генә уңыш һәм басулар саны җитәрлек. Борчак культурасы, в основном, хәзер вакытта шул мыеклану фазасы, чәчәк атырга берләнмәгән әле, берләнмәгән, сабаклану дип әйтергә кирәк. Корткыч бөҗәкләр килгәндә, артык быел зыян килмәде нигә борчакларга. Но барыбер дә менә бу вируска каршы аны сиптереп алышлы санитация вакытында. Анда безнең тоталып китәсе килә төшә менә кукуруза культурасына килгәндә. Безнең менә бу культура басмасына алынган. Ике басмасына алынган кукуруз бар менә бар икесе дә. Берсе бер басма, икенче басма. Бу басуга инде гербицидка каршы, чүпкә каршы гербицидлар эшкәртелгән менә гербицид уже действиесе бар, кәкәйткән. Әйтергә кирәк, менә монда уже 5-нче, 6-нчы яфрак бу инде гербицидлар эшкәртүгә соңгы фаза дип әйтергә кирәк. Монда уже менә бу да эшкәртеп куярга кирәк тә уже 7-нче, 8-нче вакыт килгәндә безнең уже үсемлеккә зыян китергән мөмкин гербицидлар эшкәрткәндә. Ә менә монысында әле безнең Өченче, дүртенче яфрак, өченче яфрак кына. Моның әле көтәргә хуты бар. Ләкин бу басуларны кукуруз бишенче, алтынчы яфракка җитеп көтәргә кирәкми, чөнки әгәр дә басуны капка шикелле төшеп баскан икән, моны уже обязательно эшкәртергә кирәк, көтеп торасы түгел фазларны. Обязательно эшкәртәсе була. Шулар моның ярымча культура буенча. Инде күп еллык белән менә безнең бүгенге елында төзәтләр берсе шул күп белән буенча сөйләшеп итеп буламыз. Безнең хуҗалыкларда в основном где-то 80%, 86% уже безнең в основном басманы люцерна культурасы биләп тора. Менә монысы сосның ике басма алынган культура, монысы инде моның өченче елгы третьего года пользования, монысы безнең второго года пользования ике басмасында басу, менә бик уже бутонизация фаза килеп җиткән. Арада чәчәкләр дә бар, чәчәкләр дә бар. Обязательно моны нигә сеанска алырга кирәк дип әйтер идем инде. Аннары безнең соңгы елларда берничә хуҗалыкта әйбәт кенә үстерә дип әйтәм, әйтер идем. Килҗә хуҗалыгында картофель культурасы крупный чабып итеп атыралар. Уже төрле чәчәккә берләнгән, чәчәккә чыга башлаган җирләре бар. Картофель культурасы бик әйбәт чабышларда, чабышларда. И безнең тагын кайбер хуҗалыкларда бар, мәсәлән, Шыңарда бар, Симетта бар инде, клевер, ул күсе клевер әйтә инде. Уже менә түгел чәчәккә белән икән, уже эшләй клеверны тагын бер алырга кирәк бу. Ике курсы клевер хасына кирәк. Бу семенага шул? Юк, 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 аны алырга кирәк инде. А чаба башладылар мени? Кем әйтә бу? Бу сиос хуҗалыгы. Симет. Ничә ничә иртәгә бүген түгел. Яктырып бирә бу. Бар, кемдә бар, кем тора, мәсәлән, чакыра. Платный түгел, Уже чәчәң атып, уже, ну, мәгәсеп җегетләр, все, менә без яшьлек бетерәбез дә бүген полный ход. Кайтасыз, бөтен көчне куясыз. Фермада ятып. Так. Менә шуны әйтер идем, кабатлап тормыйбыз. Менә бөтен нәрсәнең срогы бар. Буларның бөтен сроклары кайберсенеке 3 көн калып бара. Шул срокларга сыйышып эшләү самый главное. Берсен беренче Бөтен сырларыгызны анализ ясагыз, фермозаготовка как раз и опрыскивательләр. Бүгенге көндә бөтен табигать шартлары килә опрыскиваниега. Көндез җил, үзегез белгәнчә, төнлә бер нәрсә юк. Круглосуточный. Агуларның кертүенә карагыз, агулар буенча контроль ясагыз, потому что бик кыйбат. Суның сыйфатлыгы, суны җылытуы бик җиңел. Бүген температура бөтен таләпкә туры килә. Суыгыз 25 градустан ким булырга тиеш түгел. Җылылыгы, ну и по жесткости карагыз. Или кушасыз инәне йомшату ягы. Потому что эффективность дигән әйбер. Үзегез күрәсез, бөтенесе дә бүгенге кукурузның вообще бөтен көчне биреп, 2 көндә, ул 2 көндә тагын ике флагны чыгара.